İsәнмесез, хәерле көн, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студияда үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дини фикерне тәкъдим итә. Төньяк Көнбатыш төбәк казые, Яшел Үзән районы имам мөхтәсибе Шын Аксакал, телеканалыбызны якын дусты Габделхамид хәзрәт Зиннатуллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дөньяви фикерне тәкъдим итә шулай ук Шын Аксакал, Россияны атказанган Татарстанның халык артисты, Абдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе, Абдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сәнгать җитәкчесе, Татарстан дәүләт фольклор музыкасы ансамбленең сәнгать җитәкчесе, профессор Айдар Фәтхрахман улы Фәйзрахманов. Хәерле көн, Айдар абый. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар, хәерле көн, Ильяс, хәерле көн, мөхтәрәм хәзрәт. Biz инде тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккән, хөрмәтле аксакаллар. Кәефләрегез ничек? Габделхамид хәзрәт. Бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәгаләгә шиксез шөкраналарыбыз булсайды. Амин, шулай булсын. Айдар абый. Мин дә бик менә шөкер кылып, сәламәтлегемә дә, тирәюнгә дә, үзем белән бергә эшләгән минем дусларыма, коллегаларыма, гомумән бөтен татар халкына, бөтен дөньяви күләмдәге халыкларга бүген менә бер генә әйбер теләп килдем. Дөньялар тыныч булсын ие, матур булсын ие, менә бүгенге кебек аяз, якты, кояшлы булсын иде. Амин, шулай булсын, Айдар абый. Рәхмәт сезгә. Без инде шушындый күтәренке нотада тапшыруыбызның беренче өлешенә, танышу өлешенә күчәбез. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, фикердәшләр, безнең танышуыбыз гадәти түгел, оригиналь рәвештә башкарыла. Хөрмәтле фикердәшләребез бер-берсенең эшчәнлегенә бәя биреп китәргә тиеш. Айдар абый, дингә мөнәсәбәтегез нинди? Сез бүген бик янәшәдә утырасыз дингә. Менә мин беренчедән дин дигәндә үземнең нәсел-нәсәбемә, үземнең тамырларыма, үземнең балачагыма, үземнең яшәү чорыма, чөнки мин 2 гасырда 2 яшәү рәвешен тыймлаган кеше, аның берсе социалистик системада, хәзер инде без шушындый ирекле системада мин гомер кылам. Мин нәрсә әйтеп килә, мин узган елны үземнең нәсел агачымның тамырларына игътибар иттем һәм бер нәрсәгә итеп аны менә киң тамашачыга бүген тагын бер җиткерәсем килә. Минем нәсел-нәсәбәләрем мулла нигезенә, нәсел-нәсәб мәзин нигезенә. Мин соңгы менә шушы берничә дәвр кешеләрен генә алганда да әби бабаларымны мин мәзин оныгы. Әмма дә мәзин оныгы булуыма карамастан, мин инде совет тәрбиясе алган кеше. Шуның өчен безнең идә дингә карата мөнәсәбәт ул бик тыйнак иде. Чөнки әтием башлангыч мәктәп укытучысы буларак, мәзин малае буларак бу әйбергә бик сак килде, чөнки 6 баланы совет заманында 2 абысын репрессиялаганнар, аңа саклап калырга, аларны үстергә кирәк иде. Әнием киресенчә һәр вакытта да дагалар укып, һәр вакытта да безне үзенчә тәрбияләп, менә мин шундый йогынтыда үскән кеше. Әмма система инде мине, совет системасы мине дини әхил итеп тәрбияләмәде. Мин менә шушы үзебезнең татар дөньясында аңа хезмәт итә торган бер шәхес булдым. Бүген көндә дә мин бу хезмәтемне дәвам итәм һәм бик шатланам дингә карата бүген булган мөнәсәбәткә. Мин моны гел күз аллап киләм һәм бик шатланам менә дингә соңгы елларны бирелгән игътибарга һәм ихтирамга ул безнең рәисебез тарафыннан да, ул безнең башка хөкүмәт җитәкчеләре тарафыннан да һәм мәчетләрнең ачылуы, дини бәйрәмнәрне бөтен татар халкы белән бергәләшеп билгеләп үтүләр, булар мине бик тә шатландыра. Инде миннән дә аксакаларак булган хәзрәтебез җанында утырганда мин менә аңа карап, үземне сүземне беренче соравыңа шушым белән тәгаллим һәм Габделхамид хәзрәтнең җавабын тыңларга рәхәтләнеп әзерләнеп утырам. Хәзрәтебез, сезнең иҗатка бәягез нинди? Каршыгызда аны якты үрнәге Айдар абый Фәйзрахманов утыра. Рәхим итеп җавап биреп китегез әле. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Biz barımızda elhamdülillah бүгенге көн уртак шушы менә бергәлектә Айдар кардәшебез белән мондый фикерләр алышуда, менә шушындый безнең иң зур бер алдыбызда булган 2 канатыбыз бар дип әйтәбез инде, ул да динебез, икенчесе инде мәдәниятебез. Әлбәттә ул тормышта безнең
мәдәнияткә безнең бәйләнешебез әз түгел, чөнки халкыбыз элек-электән үзенең динен ихластан саклап алып бару белән, әлбәттә үзенең моңларында, җырларында, үзләренең көйләрендә, үзләренең әйтик нинди генә булса мәдәният өлешендә катнаш булган шушындый кыйммәтләрне әлбәттә саклап барганнар. Ул излексез рәвештә барган. Шуның өчен безнең бүгенге көндә менә шушы ике өлешне без инде милләт халкыбызны саклар өчен киләчәк буын балалар, аныкларны да Алла белсә шушы рухи, милли рухта да тәрбияләр өчен әлбәттә без бу мәсьәләләргә игътибар җитди карыйбыз һәм инде иншалла biz инде бик шат менә шушы өлкәдә хезмәтләрен алып баручы безнең шәхесләребезгә инде Алла Тәгаләдән без һәрберләребезгә дә бигрәк иң беренче иманыбыздан айырмасын, динебездә яшәргә һәм шушындый милли мәдәни булган безнең рухи безнең кыйммәтләрне әлбәттә аны инде саклап, дәвам иттереп, менә шулай итеп без баетып яшәргә насыйп булса иде дип теләп калабыз. Ильяс менә хәзрәтнең әйткән сүзләре мине 90-нчы елларга алып китте. Хәтеремдә Уфа каласында концерт бирәбез. Опера һәм балет театры артистлары белән. Бер заман концерттан соң сәхнә артына Тәлгать Таҗетдин килеп керде. Хатынын, балаларын ияртеп. Һәм шунда Тәлгать Таҗетдиннең әйткән сүзләре әлегә кадәр миңа бер матур кыйбла булып тора. Сез артистлар ул Совет заманында безгә караганда да үзебезнең телебезне, үзебезнең халкыбызны саклауда бик зур өлеш кертәсез дип. Ә инде соңгы елларда менә хәзер дин дә безнең мәдәниятыбыз да алар кулга кул тотышып, хәзрәтнең сүзләре белән мин тагын бер хуплап киләм. Без икебез дә ике юнәлеш түгел, бер юнәлеш булып үзебезнең милләтебезне, үзебезнең татар халкын саклау юнәлешендә эшлибез. Аларның биргәненә шөкер кылырга кирәк. Амин, хәерле Алла күрсен. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле аксакаллар, җавапларыгыз өчен. Без инде тапшыруыбызның беренче өлешен, танышу өлешен акрын гына тәмамлап, аның төп өлешенә, фикерләшү өлешенә күчәбез. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле фикердәшләр, biz бүгенге тапшыруга гореф-гадәт темасын сайладык. Ике аксакал тормыш күргән, милләтебезнең тамырларын төптән яхшы белгән шәхесләр булганлыктан шушы теманы сайларга булдык һәм сез моңа лаектыр дип уйлыйм. Бүгенге тапшыруыбызның беренче сорау ул гореф-гадәт һәм дин. Аларның уртаклыклары нинди дә, үзенчәлекләре нинди? Беренчесен әлбәттә төпле дини караштан Габделхамид хәзрәттән башлап җибәрик әле. Хәзрәт, рәхим итегез. Ауз биллаһи минеш шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бүгенге көндә менә безнең 21-нче гасыр дәврендә яшәү әйтик вакыты белән әлбәттә узгандагы булган безнең бабай әбиләребезнең авыр тормышларында аларның яшәеш халәтләрен әлбәттә без исәпләп безнең бүгенге көндә менә шушы узгандагы безнең халкыбыз динне ничек саклады икән, безнең милләтебезне ничек сакладылар икән, һәм бу гореф-гадәтләр асыл нигездә булып, аның йогынтысы безнең халкыбызның яшәешенә әлбәттә нинди файда китерде икән дигәндә, дөрестән дә һәр халыкларның һәр җирлектә үзенең милләтләренең гореф-гадәтләре бар. Һәрбер халыклар үзләренчә шул гореф-гадәтләре нигезендә бүгенге көн әлбәттә шул заманның хәтта нинди генә читрекле, хәтта дингә каршы кысырлыклар булган вакытта да, хәтта инде менә бу Совет дәврендәге булган авырлыклар вакытында да мин менә Урта Азиядә, Бухарада укыдым. Урта Азиядә ничек динне саклап бардылар икән дигәндә, без аны мин 6 ел дәвремдә укыганымда күрә идем. Менә шул халыкның гореф-гадәтләре диннең саклануына бик күп сәбәп булды, йогынтысы булды. Һәм үзебезнең алык җирлегебездә. Безнең менә без аны хәтеребездә, мин сабый вакытта инде дини гаиләдә үстем. Безнең йортыбызда, без Казанда туып үстем инде, безнең өебездә әти-әни динле иде, намазларны без инде яшерен рәвештә өйдә генә укып бара идек, хәтта күршеләр дә белми иде, ураза тота идек. Ләкин әти-әниләрнең тормышында
шуны күрә идек. Анда менә безнең дини бәйрәмнәребездә, ураза, Корбан бәйрәмнәрен үткәрүдә дә, хәтта Корбан чалган вакытларында да без туганнарга барып булышып, Корбан чалышканда шунда ичмәсем кемгәдер шул корбанлыкларның башы эләгәме, ишәгеләрен кем алып китәме инде, үзләренә ризык итеп, Корбан өлеше, ягъни һәм шул булган ризыклардан матур итеп тәмле ризыклар пешереп, кунаклар, туганнарны чакырып, хәзрәтләрне мәчеттән, безнең бер генә мәчет инде, Мәрҗани мәчете иде, шуннан хәзрәтләрне һичшиксез чакырып, безнең Казанда яшерен рәвештә дә белдерелмәгән имамнар бар, аларны чакырып, менә шундый һәр ел сайын аш үткәрелә иде. Безнең туганнар арасында да аш үткәрелә иде. Гомуми рәвештә менә ул чорда, заманда, әлбәттә, халыкның менә бу эчке дини юлалар нигезе буенча мәҗлесләр, туганнар арасында аралашу, дин сүзен ишетү ул гадәткә куелган иде. Һәм инде икенчедән безнең мин менә күп кенә сөйләсәм дә инде ул, мин Яшел Үзәнгә имам булып килгәнемдә инде 80нче елда, менә бер ай алдан инде бабай әбиләр Корбан ашына, Рамазан айының ифтарларына бер ай алдан инде яздырып, өндәүләрен беркетеп чакырып куялар иде. Ел сайын шундый тәртип иде, ул һәр йортта Корбан ашы һәм ифтарлар үткәрү, һәм аннан тыш инде никах булсын, аны да яшерен үткәрү, бала исме кушу, аны да яшерен үткәрү, һәм шуның шикелле башка сөннәткә баланы утырту да. Ул вакытта бабай, сөннәтче бабайларыбыз бар иде. Алар шыпырт кына җайлап кына сөннәткә утырту. Бер бала сөннәтсез дә калмады. Бер әйтик инде җаназа дигән нәрсә дә мәйетләрне озату барысы тәртип буенча үткәрелә. Ягъни нинди заман шыр авыр булса да гадәт дәвам итте, дини юлаларыбыз булып. Мен инде киләсе сорауны, рәхмәт хәзрәт, инде профессор кешегә халкыбызның гореф-гадәтләрен тирәннән өйрәнүче шәхескә Айдар абыйга бирәсем килә. Айдар абый, халкыбызны нинди гореф-гадәтләр бизи? Сезнең дә яхшы җавап бирүче булмас бу сорауга. Менә син мине профессор дип әйтәсең инде, син мине шушы өлкәне әйбәт белә торган кеше дик, әмма мин барыбер әйтерим, мин бит музыка сәнгате профессоры. Шуның өчен мин менә балачагыма китәм дә, хәзрәт әйткәннәрне мин тыңлап, менә нинди нәтиҗәгә киләм. Безнең татар халкының күңеле, аның яшәү рәвеше, ул бик күп халыкларга менә шундый матур мисал итеп куярлык рәвештә. Электә. Шул Совет заманында да бергәләшеп күршеләр кирип, сиңа пишән кайтамы, сиңа утын кайтып, ала күршеләр кирип, сиңа ярдәмгә ашагалары. Шулык ниндидер бәйрәм булса да, тәмле иш пишмакларын пешереп, тәмле кабартмаларын пешереп, әнием күршеләргә кертеп бирәдер. Уларның күңелендә иде. Чөнки татар халкының күңеле һәм татар халкы кебек матур халык, мин моны гел сәхнәдән әйтәм. Менә мин фольклоримский дәүләт ансамблен дөньяның 55 илендә булдым. Кая гына барсаң да, мин үзебезнең халкыбызга сокланып кайтам. Рәсәй буенча барасың, татар авылына килеп керәсең, аның йортлары, аның тәрәзә наличниклары, аның шул тәрәзәлегән пәрдәләренә кадәр менә монда татарлар яши дип әйтерлек. Инде мин әйтмим, мәчеттән яңгырап торган азан тавышларына. Ул искитмәле татар халкы үзенең табигаты белә, үзенең яшәү рәвеше белән гомергә матурлыкка, сафлыкка һәм чисталыкка омтылып яшәде. Һәм менә шушы гадәтләре әлбәттә аның гадәтләрендә шагыла. Һәр вакытта да бәби шәйләре уздырып матур итеп. Бәбигә исем кушумы, булар берсе нәкъ хәзрәт әйткәнчә Совет заманында да гаиләдә бөтенесе булар бар иде. Менә шушы әйберләрне ул нинди генә системада яшәвенә карамастан, татар халкы шушы гореф-гадәтләрне саклап кала белде. Иң беренче моның нигезендә ул әлбәттә тирән ихтирам өлкәннәргә карата, дин әһелләренә карата. Менә мин килдем, бүген мин Габдул Хәмид хәзрәт белән очрашам дип дулкынланып килдем. Безнең мөнәсәбәтебез ничек булыр икән? Җылы булырмы икән? Ул миңа нинди караш белән килер икән? Һәм мин килү белән шуны аңлап алдым. Бер-беребезгә хөрмәт, бер-беребезгә ихтирам. Бу гореф-гадәтнең нигезе. Менә мин шушы сүзләрне әйтәсем килә һәм алга таба мин шөкер кылам. Бу гореф-гадәтләрне безгә
unutmaска, onlarını yaşatу, onu alдағы келешек балаларыбызга, туачак балаларыбызга биреп калдыру, яшьләребезгә бик шатланам. Абдулхамид хәзрәтебез иң тәҗрибәле аксакал хәзрәтләребезнең берсе. Шуңа күрә мин гореф-гадәт белән ырым турындагы бик мөһим сорауны аңа яудырырга телим. Абдулхамид хәзрәт, гореф-гадәт белән ырымны ничек бутамаска? Бик бәхәсле, мөһим сорау диндә дә, мәдәниятебездә дә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әлбәттә инде, кадерле туганнар, кардәшләр, бу мәсьәләләрдә безнең өчен диндә үзебезнең гыйлем алып, мәгълүматлы булу, диннең асыл канунын, әйтик инде, аның дәреслеген, хаклыгын җитештереп бару, әлбәттә бу безнең имамнар алдында, гыйлем әһелләр алдында да тора. Гади халыклар өчен төрле ырымнарга да ияреп китү шәнлек әлбәттә бар инде. Шуңа күрә дә бу мәсьәләләрдә безгә күп төрле ул турыда сораулар биргән вакытта без ачыклап аңлатабыз инде. Чөнки төрле хурафатлар, алар инде ул төрле халыклар, милләтләрдә дә булгалаган инде, ул бәлки бүгенге көндә дә әле бераз булса да дәвам итеп бара. Менә андый мәсьәләләрдә без инде дөрестән дә халык ялгыш китмәсен, ниндидер хаталыкларга кирип китмәсен. Менә безнең гадәттәгечә кай вакыт инде ырымнардан теге мәйит чыккан йортта инде ризыклар калдыру, бәлки аның җаны килеп инде ризыкланып китәр дигән шикелле шундый нәрсәләр ярамый. Я кабер зиратларда ризыклар калдыру инде, анда мәйит инде тукланыр дип, менә шундый ырымнар. Я инде әлбәттә нинди булса да безнең шушы үзебезнең йортларыбызда монда инде башка төрле шайтан зәхмәтләре кермәсен дигән кебек, шундый ниндидер хәүфләнү фикерләре дә булу мөмкин. Шуңа күрә бу йортта инде әлбәттә төрлечә ниндидер чаралар үткәрү дигән кебек булырга тиеш түгел. Менә безнең шуңа күрә дә асылда мәйитне озатканнан соң без инде әлбәттә безнең дини йолаларыбызда, гореф-гадәтләребездә менә шул мәйит ашларын үткәрүдә 3-се, 7-се, 40-ы елы дигән нәрсәләр ул ни сәбәптән кергән? Беренчедән, әлбәттә Алла Тәала безгә Коръән Кәримендә дә Алла Тәаланың Коръән җебенә ябышып яшәгез җәмәгать булган хәлдә дигәндә, халыкка иң мөһим җәмәгатьчелектә тупланып ничектер җыелышлар үткәрү, мәҗлесләр үткәрү. Мәҗлес аны шул ул Коръән сүзләрен ирештерү, дәгъват, вагаз, насихат ирештерү. Менә шуңа күрә ул иң мөһим бер үзенә карата урын тотты. Менә шул дини мәҗлесләребездә халыкның күңеле җәрәхәтләнгән, хәсрәтләнгән вакытында шул мәйетләребезгә дә дуа булып, Коръән укып ирештерү белән халыкка инде исәннәргә һәрберләренә насихат ирештерү. Һәм инде икенчедән безгә Пәйгамбәрimiz Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, ягъни бер сахаба сорый, я Расулаллах, әйюл ислами хайрул, исламда нинди хәерле эшләр бар дигәндә, шул хәерле эшләрне аңлатыла дигәндә, Пәйгамбәрimiz әйтте, антутгимат таам, бер-берләрегезне ризыкландырыгыз диде, ашлар үткәрегез. Ва тaqra'ус салам, бер-берләрегезгә сәламнәр укыгыз, әйтегез диде. Аля мен арифта ва мен лам тариф, таныган, танымаган кешеләргә дә сәламнәр әйтте. Менә шуларны тормышка ашыру өчен мәҗлесләр кирәк булды. Халык, туганнар, якыннар җыелышып, сәламләшеп, бергә шушы мәҗлесләрдә халал ниъмәтләр белән ризыкланып, булган ризыктан. Һәм инде шушылай итеп Коръән укыла. Коръәнне пропагандалау, Коръәнне тормышка зикр итеп аны күтәрү өчен шушы мәҗлес файда бирде. Икенчедән, һәрберебез савапка ирешү өчен. Алла Тәала Коръән укыганда Аллаһның биек зикре диде ул. Аны укыганда саваплы булырсыз һәм ихласыгыз, тақвалыгыз артыр диде. Шуңа күрә дә безнең өчен Коръәнне һәрбер җирдә уку тиешле дип карыйбыз без аны. Менә йортларыбызда да Коръән укылсын. Ашлар үткәрегез. Шушындый мәйит чыктымы, башка бәйрәм көнме, һәр вакытта Коръәнне уку. Хәтта мәчетләребездә элек бабайларыбыз Мәрҗәнидә, мин мәчеткә йөридем. Яшь вакытымда, малай чагымда.
Бездә анда 5 вакыт намаздан фарыз намазны укып бетергәннән соң Коръән укып дуа кылып китәләр иде. Менә хәзер ул гадәтләр безнең югала башлады. Әйтик, Коръән ни өчен ул вакытта? Чөнки кадерле булган. Кеше ихластан тынлый белгән. Хәзер Коръән сагындырырлык түгел шул. Бөтен җирдә Коръәннәр дә сатыла, магнитофон, кассетлар да бар, телефонда да бар. Шуңа күрә, ләкин ул вакытта бик кадерле булган шул. Менә шушы Коръәннәр намаздан соң Коръән укып дуа кыла идек инде үзебезгә дә, ey Раббым, безгә дә иманыбызда, динебездә, хидаяттә яшәргә насыйп ит дип, арвахларыбызны да куандыр, шатландыр, пәйгамбәрләргә, пәйгамбәремезгә дуа кыла идек. Менә бу матур тәртипләр алар югаларга тиеш түгел. Һәм инде шуның шикелле ул Коръәннәребез инде ярый да кайбер иде балалар да укый, олылар да укый. Ә бит күп йортларда Коръән да укылмый. Менә шул ичмасам мәҗлесләр үткәреп Коръәннәр укылырга тиешле ул. Бу асыл бер гадәткә безнең кергә тиешле бурычлы вазифалардан санала инде. Зур рәхмәт хәзер җавабыгыз өчен. Айдар абый, 50дән артык илдә булганым бар дидегез. Сездән дә күп халыкны күргән кеше тирә-якта юктыр. Татар халкы башка милләтләр белән чагыштырганда бай гореф гадәтле халыкмы? Әлбәттә, бай гореф гадәтле. Менә мин хәзрәтне сөйләгәннәрен тыңлап утырдым һәм үземнән берникадәр нәтиҗәләр ясап утырдым. Чөнки менә кешенең күңел халаты бар. Диндә, мәдәниятта менә шушы кешенең күңел халатын тәрбияләүдә. Син әйттең, менә ырымнар турында, бозымнар турында. Хәзрәт әйтте, аларга каршы көрәшү ул безнең Коръәнебез, Коръәннең аятлары, аларны халыкка җиткерү кирәк. Менә шушы әйбергә. Шушы әйберне мин күчерәсем килә сәнгати дөньябызга. Безнең татарның халкының җаны аның моңында, аның җырларында, аның хәрәкәтләрендә, аның төрле бизәкле шигүләрендә, калфакларында, түбәтәйләрендә, аны кая гына барсаң да, менә бу татар моңы. Менә бу татар җыры дип әйтеп танып алырлык итеп без яшәргә тиеш, һәм шушыны саклап калу өстендә көрәшергә тиешбез. Менә нигә дингә таба менә шу ырымнар, теле бозымнар көрәшәйкән, абиңа безгә бүген килдә безнең менә шу сәнгати дөньяда каршылык булып килә, агым булып килә менә бу ташкын булган Европа музыкасы. Ташкын булып килә чит ил музыкасы. Ул безнең татар халкының гореф гадәтләрендә, моңын бу чиракта мин сәнгати дөньяга күчерәм, аның хәрәкәтләрендә, аның бөтен сәнгати сәхнә күрешләренә бузатырган бер ташкын. Менә шушы ташкынга карата без инде әлбәттә үзебезнең фольклор ансамбле белән чит илләрдә дә көрәшәбез. Һәм мин әйтәсем килә, мен гел әйтеп киләм, сәнгатьнең бу чиракта аның милләте юк. Сәнгатьнең бары тик миллилеге генә бар. Нәкъ безнең динебездә дә шулай. Диндә без аермыйбыз. Гарәпме ул, төрекме ул, таҗикме ул, алар бөтенесе дә безнең ислам динебездә. Алар барысы да менә шушыңа табынган ислам динебезгә, һәм сәнгатебездә дә шушылай. Ул безнең милли җырларыбыз, милли моңнарыбыз, милли җанга без чыгыш ясаганда гарәпләр җигереп киләләр. Әйләнеп йөриләр минем түбәтәемне карап. Матур бит безнең татар халкының бөтенләй. Шак каталар безнең егетләребезнең гаярлыгына, безнең кызларыбызның матурлыгына, хәрәкәтенә. Бу монгол балалары буламы? Без монгол балалар алдында чыгыш ясадык. Кытай балаларымы? Хәтта балалар, чит милләт балалары, алар безне чит итеп кабул итмей. Менә бу безнең татар халкының никадәр камил булуын, татар халкының дөнья күләмендә бүген дине ашада үзенең яшәү рәвеше белән дә танылып килүендә бигрәк тә мин ассызыклап әйтерим үзебезнең Татарстаныбызны. Мин шатланам. Бүген авылларда мәчетләр ачылды. Абделхамид хәзрәт, сез узак еллар дин өлкәсендә хезмәт куйган шәхесебез. Татар халкынан читкә киткәнегез юк, безнең милләтебез өчен тырышасыз. Шуңа күрә гореф гадәт диннән киләме беренче чиратта дип сездән сорыйсыбыз килә. Күпләр әйтә, безнең халкыбызның гореф гадәте ул диннән беренче чиратта ди. Бу чынлап та шулаймы? Әлбәттә, бу хакта инде менә минем 43 ел дәвамында хезмәтемне алып барам дини өлкәдә инде. Аллаһка шөкер, бу тарафтан инде без яшьлегебездән үк инде шушы әти-әниләрнең дә тормышларын күреп, шушы
Әлбәттә инде халык белән бик тыгыз аралашуда, аларның тормышларын бик тыгыз күрдек. Шушы безнең авыр чорлар булган дәверләрдә инде ул динсезлек дәверләре белән дә аның белән чагыштырып та карыйбыз. Шуңа күрә дә әлбәттә халкыбызның гореф-гадәтләре инде ул әүвәлдән һәм килгән бер тәртип буларак та безнең җирле үзебезнең шушы Татарстаныбызда яшәгән бер өлкән тарихын күзгә салсак, нинди чорларны безнең менә өлкән вакытларны үткәрде халык. Ул да исә без инде ирекле рәвештә халык яшәде микән дип сорау туа. Безнең Болгар дәвреннән соң безнең Казан ханлыгында да Болгар дәврендә монголларның күпме җәберләп, золымлык китергән дәврләр булсын. Казан ханлыгында да тагын да әлбәттә бу Казанны яулап алуның да әлбәттә бу да бер тарих булып биек тора инде. Шуның шикелле безнең һәр вакытта да халык кемнеңдер кул астында, аның карамагында ничектер үзенең сәясәтен, динен, милләтен саклауга бик зур хикмәтле көч куйган халык дип карыйбыз. Шуңа күрә бу исәптән алганда безнең бу өлкән тарихыбыз белән күп еллар дәврендә дин сакланган 1100 ел Болгар дәүләтеннән бирле динебез ничек сакланып килде икән дигәндә, менә шушы асыл кыйммәтле гореф-гадәт нигезләренә карарга, күз салырга туры килә. Шуңа күрә дә, чөнки патша заманында да безнең ирекле рәвештә мәчетне дә үзләре карамагында сала алмаганнар. Мәчетләр зур салынмаган, кичкенә салынган. Һәм аның күләмнәре дә исәпкә алынып кына. Шуның шикелле безнең өчен ул вакытта инде рәсми мәдрәсәләр авылларда булмаган, халык үзе төзегән, үзе укыткан, муллалары, абыстайлары укытып барган, булган шушы керемләренә канагать булып, шул шәкертләр, балалар, шул укытучысына инде күпме күчтәнәч ризыкларын китергәннәр. Мәктәп мәдрәсәгә барганда, хәтта утыннарын да кышкы вакытта җылытыр өчен бит үзләре белән бер полин булса да утын алып бара торган мәдрәсәнең икенче көненә җылысы булсын өчен. Менә нинди ихтияҗ, мохтаҗлык белән дәвр барган. Дин дә, милләт тә. Шуңа күрә беркем дә бай рәвештә тутырып, малын да биреп җиткермәгән инде. Ирекле рәвештә шәкертләр дә матур киенеп, матур итеп асбаплар алып укыган дип әйтеп булмый. Бөтен авырлык белән. Менә шул авырлык аркасында динебездә бәлки чыныгып, сафлыгын, чисталыгын саклый белгән. Менә шуңа күрә дә без бүгенге көн аны белмибез генә. Менә без бүгенге көндә менә шул гадәтләр кергән. Ягъни ничек динне саклап калырга? Менә ничек итеп рөхсәттән тыш, рәсми рөхсәт юк, ә менә шул рөхсәттән тыш йолалар белән шул әйдә. Шушы мәйет ташлары да ул бит шушы йола. Ул бит дини яктан ниндидер кануни хөкемгә куелган нәрсә түгел иде. Әйтәләр бит пәйгамбәр заманында мәйет ташлары үткәре юк иде. Юк иде шул. Ә менә авыр җирлектә үскән халыклар, менә шу динне саклар өчен, менә шуны мәйет ташларында вагаз, насихат, Коръән ирештерү, туганнар белән аралашу, шуның шикелле бер-береңне ризыкландырышып яшәү, хөрмәт күрсәтү, менә шушы әйтик догага ирешү, исәннәр өчен, вафат булганнар, менә нинди байлыкларны үзе белән алып барган, зур хәзинә бит шушындый мәҗлесләр. Менә шушы савап бит ул. Булар барысы шуңа күрә дә халыкның ихтияҗына карата матур-матур йола гадәтләр кергән безнең халкыбызга. Бәлки ул бездә генә түгел, башка халыкларда да карасаң да, Төркия халкының да авырлык чорлары үтте. Аларда да шундый дини йолалар. Урта Азияларда булган республикаларда да шул гадәтләр керде, чөнки аларда да басымкылык кул астында яшәгән өчен дингә дә һөҗүмнәр, каршылыклар булган өчен аларда шул динне саклый, яшерен рәвештә йолаларны керткәннәр, гадәтләрне керткәннәр. Менә шуңа күрә булар барысы хикмәттән, барысы халыкның иҗтиһад тырышлыкларыннан. Без инде фикерләшү өлешенең финал соравына күчәбез. Айдар абый, гореф-гадәт шулай да тәрбия билгесеме?
Менә мин хәзрәтнең сөйләгәннәрен тыңлап утырам да, һәм һәрбер әйткән сүзен үземә сеңдереп, шушындый нәтиҗәләр ясап утырам. Менә диннең дә асылында, аның нигезендә тәртип ята. Безнең күрүшебездә, менә мин диндәге кеше түгел, әмма дә ләкин мине авырлыклар шундый нигә куйды, шундый мизгелдә, шундый вакытта мин әлбәттә ул авырлыкларны җиңгән очракта мин дингә мөрәҗәгать итәм. Мин үзлегемнән кайбер аятларны укыйм, Аллаһка шөкер. Иртән аларны утырып укыйм. Кич кайткач утырып укыйм, чөнки кешене менә шушы авырлыклар, әйтебезде хәзрәт көрәш дип, авырлыклар менә шушы авырлыкларны үтеп китү кешене үзеннән менә шушы дини юнәлешкә тартып кертә. Сорауың нинди, Ильяс? Гырыф гадәт шулай да тәрбия билгесе. Гырыф гадәт. Менә шушы әлбәттә тәрбия бирүче, чөнки һәрбер гаиләдә менә мин үскән чорда шушы тәрбия мәсьәләсе иң алгысызлыкка куелган иде. Ул баштана синең истәл артында утырып ашавыңда. Ул башына иде әтиемнең үзенә аерым бер тарелкасы бар иде. Әтиемнең үзенә бу аерым бер кашыга бар иде. Һәрберебезнең үзебезнең урыныбыз бар иде. 6 бала тезелеп утыра. Әтием шикәр кайсысы белән шикәр бүлә башлый. 6 балага, кайсы кичерәк чыга, кайсысы зуррак чыга. Уртан чабыем кичкенәсенә карый да, менә бусы миңадыр инде моның дип җылап җибәрә. Хикмәт, тәрбия бара. Әмма дә әтием җайлап, аңа тагын бер кичкенә кисәген куядыр. Әтиемә хөрмәт, иң өлкән кеше, иң безнең нидә гаиләдә куелган әтиемнең сүзе, аның тәрбиясе мәзин малае бит. Әмма бер сүзне дә Аллаһ Тәгалә безгә бәйләп әйтмәс иде. Күңелдә шушы нәрсә барыбер тәртип, тәрбия, һәм менә тәрбия нигезе бүгенге көндә безнең гырыф гадәтләребезгә дә күчте. Нәрсәне генә алсак та, ул аның гырыф гадәтләре. Сабан туйларын алсын. Сабан туенда әлбәттә арттан килгән атка без бит үзебезнең бүләгебезне әйләбез. Ни өчен? Күңелен зәгыйфләмәскә, күңелен күтәреп җибәргә. Ул тавык йомыркасы җыю. Кичкенә генә бер яшек мал күтәреп чыга. Чыгарып, сиңа сөлгесен илеп куя, гырыф гадәт. Бөтенесе бәйләнешле, татарның сабан туйлары белә дә. Татарның Нәврүз бәйрәме белә, Сөмбелә бәйрәме белә дә. Бу бәйрәмнәр Аллаһка шөкер, менә безнең дин хезмәткәрләребез белән берлектә алар бөтенесе торгызыла башлады. Безнең хәзер Нәврүз белән сабан туйны кайвакыт бик каты иткар итәләр хәзрәт. Мин моның белән килешмим. Имеш, сабан туй бүгенге көндә әйләнде шушындай бер мәҗлескә, алай түгел. Ул камилләште. Без дә камилләшәбез. Biz kamilleşmeyiz bile. Менә бүген хәзрәт күкрәген киереп, рәхәтләнеп шушы хузур телевизорына килеп кергән. Хәзрәт бүген вакытын рәхәтләндереп телевизорны аша, рәхәтләнмәш эфир аша киң тамашачыга җиткерә. Улар нинди генә Аллаһ Тәгалә йортында укыса да, ул алай барып җитмәс. Мен бүген аның сөйләгән һәрбер сүзе, аны әйткән һәрбер вагазы, һәрбер юнәлеше киң тамашачыга барып җитә. Без камилләшәбез. Мин уйлыйм, алга таба да гырыф гадәтләребезне саклап, үзебезнең милли якларыбызны саклап, үзебезнең динебезне саклап, безгә алга таба да үсәргә Аллаһ та насыйп итсен, менә дин белән берләштереп, матур итеп юнәлеш алып барырга алга таба. Хәерле эшләр булсын. Амин, шулай булсын. Хәзрәтебез гырыф гадәт шулай да тәрбия билгесеме? Сезгә дә соңгы сорагыбызны биргән. Ни генә булса да, әлбәттә, гырыф гадәттә тәрбия билгесе. Мин менә шуннан бер үрнәк мисал итеп китерәсем килә. Менә без инде яшь вакытта ук сабан туйларга бара идек. Безнең менә бу Аккаенлык мәйданы дигән кебек, менә бу Матюшин мирный бистәсе янында. Менә анда без яшь вакытта инде кызыгып йөри идек. Дөрестән дә безнең туганнарыбыз да бар инде анда. Һәм инде менә ни генә дисәк тә инде ул теге дингә артык бик бәйләнешләр ул вакытта Совет чорында булмаса да, әлбәттә күрә идек уңайсыз якларында халык инде үләнлектә утыралар, кайберләре эчемлек исемлекләрдә хәмердә тота иде. Ләкин без аларга карамый идек. Безнең төп менә шушы халкыбызның милли моңнары, җырлары, шундагы менә шул милләт белән рухланып, без анда йөри идек, тәмле ризыклар сатып алып, шуның безгә инде ул безнең туганнарыбыз да җыйлайдык шунда. Менә хәзер бүгенге нәтиҗәне карыйк.
Менә хәзер Аллаһка шөкер, Сабантуйларда безнең бүгенге көн хәмер дигән нәрсә югалып китте, югалды. Я инде ул андый, ягъни безнең бабай әбиләребез ул заманда бу дөрес түгел, хәмер ишәтергән бәйрәмгә әйләнде дип гаип итсәләр, юкка чыгарсалар. Без бүгенге көндә ниндидер матур, асыл рухи шушындай орлыгын югалткан булар. Ә менә шуңа сабыр итеп, карамыйча, күз салмыйча, шуңар дәвам иттереп, менә бүгенге көн без бит нәтиҗәгә ирештек. Хәмер дә юк. Хәзер төрле милләт халкы да, Аллаһка шөкер, матур төсне күрә милләтебезнең, татар халкы. Саматуйларына килә, милли уеннарыбыз, бөтенесе бар, көрәшебез бар, бау тартышыбыз, ат чабышыбыз бар. Хәтта төрле хәзер Ростов шәһәрендә, Кузбасска, төрле Әстраханда бил баралар. Менә бит сабыр итәргә, ашыгырга ярамый, йомгак ясап. Менә начар, менә начар. Аның начар ягын карамасын, менә яхшы ягын гына кара. Менә шул яхшы ягы дәвам итәрде, көчле булып безнең милләтебезне үстерер, безнең халкыбызны тәрбияләр. Менә яхшы якны күрә белгән кеше генә хикмәтле була ала. Шуңа күрә менә безнең йыгынтысы иншалла файдалы. Biz рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләребез, сакалларыбыз, аерым бер нәтиҗәгә килдек бугай. Фикерләшү өлешендә Аллаһка шөкер. Хәерле нәтиҗәләр булсын, хәерле эшләр булсын. Без инде тапшыруыбызның төп өлешен, фикерләшү өлешен тамамлап, аның ахыргы өлешенә, нәтиҗә өлешенә күчәбез. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунаклар, нәтиҗә өлеше бездә гадәти түгел. Сез тапшыру барышында, тормыш юлында күңелегездә туган бер сорауны үзегезнең фикердәшегезгә юнәлтергә тиеш буласыз. Айдар абый, һәр кешенең дә күңелендә борчып килгән бер дини сорау була ул. Иң тәҗрибәле аксакал хәзрәтебез Габделхамид хәзрәт утыра. Рәхим итегез аңа бер дини сорауыгызны мөмкин булса. Менә мин аны дини сорау дип әйтмәс идем. Мин бүген бер нәрсәгә игътибар итәм. Менә бу диннең безнең киң кылыч алуына мин әлбәттә бик шатланам. Әмма ләкин кай вакыт менә шушы диндә булып та кайбер яшьләребездә мин моны күрәм, өлкәннәргә ихтирамлы булмау. Ямсызлык рәвешләре. Менә хәзрәт, сез моңа ничек карыйсыз? Диндә булган кешегә мин үзем саныйм, мин хәтта кайберләренә туктатып, "Энем, син диндәме?" Диндә. Әник син үзеңне алайса турай тәртипсез тотасың дип сораган вакытларым булды. Менә хәзрәт, минем сорауым бу очракта дөрес булганмы, юкмы? Ул дөрес, ул дөрес. Әлбәттә, бүгенге көндә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең өчен бер яктан Аллаһка шөкер ул сөенечле вакыйга. Хәл дип әйтәбез. Бүген мәчетләребездә дини әйтик инде хезмәттәшлектә безнең күп кенә яшьләр агымы белән керде. Безнең ул яшьләрнең инде бүгенге көн Аллаһка шөкер аларның булуы сөендерә. Чөнки мин менә 80нче елларда мәчеттә дини эштә хезмәт иткәнемдә дә, хәтта мәрҗәнидә дә өлкәннәр олылар гына иде. 70-80гә җиткәннәр иде. Яшьләр юк иде. Хәзер алмашынды. Но ләкин бу яшьләр агымы килү белән, әлбәттә, алар бит тәрбия алган яшьләр түгел. Аларның әтиәниләре дә намаз да укымый, дин дә тотмый. Алар фақат менә дусларына, ничектер, я Алла Тәгалә аларның күңелләренә һидаят салган инде, әлхәмдүлилләх. Алла Тәгалә аларга насыйп иткән бабай әбиләрнең нинди дугалары беләндер инде. Алар бабай әбиләре дуга кылган дип әйтәм. Эй Раббим, шушы нәселебездә иман, ислам нурын сүндермә инде. Шушы нәселебездә инде Раббим безнең динебезне дәвам иттерүчеләрне калдыр дип сораганнардыр дип әйтәм. Бу хикмәтле дуга. Бәлки агымга ияреп кенә килеп кергән. Бәлки агымга да кайберләре. Менә Алла Тәгалә аларга һидаят биргән. Бүген 90% мәчетләрдә ул яшьләр, орта яшьтәгеләр килә. Бабайлар калмады. Шуңа күрә дә, ләкин инде ул яшьләрне дилбегәдә тотарга кирәк. Чөнки аларда тәртипсезлек, әле тәртип җитешмәгән. Менә аларда дөрестән дә олыларны хөрмәт итмәүләре, кешеләргә бәлки мәрхәмәтле дә булып җиткермәүләре, үзләренә карап яшәүләре. Менә ул чөнки әтиәнидән тәрбиясезлек инде. Әтиәнине дә алар бик үк төгәл хөрмәт итеп җиткермиләрдер. Шуңа күрә безгә инде алдыбызда тагын бурыч, вазифа, хезмәт тора. Шуларны тәрбияләргә инде. Шуңа күрә ярар, без яхшы ягын карый. Мәчеткә килгән икән, фикер кылыйк та, өйрәтергә. Эй кардәшләрем, әйдәле менә шулай тәртипле булып, аларны хөрмәт итик дип, без аларны тәрбияләп. Рәхмәт хәзрәт, рәхмәт. Рәхмәт җавабыгызга.
Бик зур рәхмәт аксакалларыбыз. Ниндидер фикергә килдек бугай, хәерлегә булсын. Вакыт табып килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Амин, амин, рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүгенге тапшыруда катнаштылар, дини фикерне тәкъдим итте. Чын аксакалыбыз, телеканалыбызның якын дусты, Яшелүзән районы имам мөхтәсибе, Төньяк Көнбатыш төбәк казые Габделхамид хәзрәт Зиннатуллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ хәзрәт. Бик зур рәхмәт. Менә Мәдәрис Әгъләмовның бер шигыре бар, тынлык дигән. Анда ул нинди фикерне әйтә? Кайда гына йөрсәң дә, кайда гына барсаң да, үзеңнең әйләнеп кайткач туган нигезеңә, ул әйләнеп кайткан кешегә син сорау бирмә, күпме акча эшләдең, байлыгың күпме дип, син бары тик аксакаллар тарафыннан кылган доганы тыңлап, шөкер кылып утыр дип. Шуның өчен мин хәзрәттән менә бер дога ишетеп, бүгенге үзебезнең шушы очрашуыбызны төгәлләрим иҗаз. Мөмкин булса. Рәхмәт. Алла кабул итсен, я Раббым. Бар эшләребездә дә Алла Тәала шулай разый булсын. Хикмәт белән эшләрне алып барыйк, я Раббым. Һәм бу безнең Хузур телевизиясендә менә шул юнәлештә бергәлектә эшләр алып баруда иншалла безнең халыкның да уйларында ничектер дөрес фикерләр үзләренә урнаштыру, хата фикерләрне юкка чыгаруга бер сәбәп булыр. Һәм инде дөрестән дә халыкта үзенә карата хикмәт, тирән фикер ияләре булып, Алла бирсә киләчәк буын сабыйларын, балаларын да шулай дөрес итеп тәрбия бирүләрен өмет итеп калабыз инде. Дага кылыйк. Амин. Амин. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Я Раббым, шушы утырышларыбыз мубарак булсайды. Һәр бер шушы сөйләнгән сүзләребез безгә, я Раббым, һәм халкыбызга да иманыбызга, я Раббым, ихлас, мәхәббәт, тақвалык арттыруга, ислам динебездә матур, файдалы хезмәтләр алып барырга һәм хәерле, саваплы нәтиҗәләр белән халыкның да хәер дуаларын табырга насыйп әйләсәң идең. Раббана тaqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Абделхамид хәзрәт Зиннатуллинның дугалары кабул булсын дигән теләктә дөньяви фикерне таныштырып китәм. Ул безнең бүген булды. Россияны атказанган Татарстанның халык артисты профессор Айдар Фәтхирахман улы Фәйзрахманов. Бик зур рәхмәт Айдар абый сезгә дә вакыт табып килгәнегез өчен. Амин, рәхмәт. Хөрмәтле фикердәшләребез әлеге студиягә килделәр. Без аларны күркәм фикердәшләр дип таптык. Алар өйләренә нинди фикер белән кайтып киттеләр соң? Монысын хөрмәтле тамашачы син хәл итәсең. Без инде киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Сау булыгыз.